Зәй әбисе белән 5XL яисә яңа шишмәне нәрсә берләштерә ала? Төп охшашлыклары уен. Алар барысы да әйдә шаир дип аталган юмор һәм мәзәк сөйләү командалары. Күптән түгел башкалабызның Кореев театрында мәзәкчеләр кабат очрашты. Әйдә шаиртларның ярымфинал мәзәкләрен Динә Нәҗметдинова тыңлап кайтты. Габдулла Кореев театрына килеп җиттек. Монда әйдәр шаярт фестиваленең инде ширек финалы бара. Бөтен командалар инде әзер һәм инде тиздән алар сәхнәне кыздырачак. Карыйбыз. Аруларымыз сез, безнең кәйфләр әйбәт, без әзерләнеп килдек. Һәрбер өлештә 4 команда катнашты. Ширек финалның төп шарты сәхнәдә 5 кенә катнашучы булырга тиеш. Ничәпсез 5XL дип аталасыз? Biz шушындай фактурный булганга үзебезне шулай дип атадык. Аша КВН командасы һәрберебезнең үз акылы. Рәхмәт. Әле генә сез чыгыш ясадыгыз. Ничек гомумән хәлләр сезнең? Яхшы. Хәлләр шәп. Без уңышлы гына чыгыш ясадык. 4 елмаю смайлигі һәм 1 смайлик алдык. Елмайган смайлик күтәрмәү, әле ул арчаларның чыгып калган дигән аңлалмый. Уен 2 бәйгедән торды: сәламләү һәм импровизация. Импровизация бәйгесе кайбер командалар өчен аеруча катлаулы булды. Һәрбер жюри әгъзасы сәхнәгә чыгып кулына атрибут тотып кызыклы җөмлә әйтә, ә командаларның максаты кызык итеп җөмләне дәвам итәргә. Бүгенге дәреснең темасын әйтегез әле. Җавап биреп тормай инде дәрес. Яшь чакта кермәгәнне хәзер керми бит инде ул. Зоопарк кедре олим. Нидә хәбәр тагып итәсез? Сау табой, рыжуа. Тагын бер кәҗәне укысыз. 4 команда арасыннан 2 команда гына ярым финалга чыкты. Зәй әбисе Зәй районы. Көчле командалар иде. Узган ел белән чагыштырганда әйдә шаяртның дәрәҗәсе, уен дәрәҗәсе күтәрелә, орта командалар көчәйгәннән көчәя. Шуңа күрә бүгенге уен авыр булды. Авыр булды, җиңел генә бирелә торган уен булмады. Сез инде ярым финалга үттегез. Гомумән бүгенге уен сезгә ничек? Шәп, әлбәттә, инде дулкынлану дигән әйбер бар. Һәм инде мондый тамашачы белән, мондый жюри әгъзалары белән ничектер җиңел кирдек. Мәсәлән, теге сезонда без ярым финалга хәтле үттек, финалда төшеп калдык. Монда инде безнең икенче максат һәм инде ахырына җиткерергә дип уйлыйбыз. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.